Ел ярым элек Пермь крае авылдарында башкорт телен, мәдәниятен һәм йолаларын өйрәнү буенча факультатив дәресләр үткәрелә башлагайны. Ошо вакыт исендә оештыручылар һәм укытучылар нинди һөҙөмтәгә өлгәшкән? Һаумыһығыҙ. Эфирда интервью тапшырыуы студияда Гөлсемә Эштанова, программабыҙҙың ҡунағы Пермь башҡорттары ҡоролтайы рәйесе Рәсил Мөхәмәтйәнов. Һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Рәсил Тимирғазиевич, шулай итеп факультатив дәресләр эшләй башлагайны Пермь өлкәһенең авылдарында. Ул ҡайһы ауылдарда ойоштырылғайны? Ғөмүмән һөҙөмтә булдымы? Был факультатив дәрестәр безнең республика, Башҡортостан Республикасының гранты ярҙамында башланып китте инде. Шул грантлар бирелә башлагач, без проекттар язып, гранттарда яулап, ғайнәләр халҡым, телем, тарихым дигән грант буйынса эш дәфтәрләре эшләнек. Шуннан ғайна башҡортларының словарник дип атайбыҙ инде. Сөҙләгән 3000-нән ашу сүз китабын эшләдек. Шуннан ерле шағирның шиғырларын басып сығардык Наил Габтушевтың. Шуннан без ғайнәләр дигән газеткә барды. Нурлы Барда газетына приложение эшләдек. Ягъни газеттәр сыҡҡан, китаптар, һүҙлектәр сыҡҡан. Ҡайһы ауылдарҙа өйрәнделәр? Бу неләрне шушы эш дәфтәрләре буйынса Барда районында 7 мәктәптә өйрәнделәр. Шуннан Чайковскийда музыкаль школада, Ҡуян ауылында мәктәптә, средний мәктәптә, и Чернушка ҡаласында мәктәп дәши дошкольное образование. Ойышмала, тимәк. Ойышмала, дошкольное. Теләүселәр күп булдымы? Теләүселәр основном шул халыҡҡа, ата-әнәләргә аңлатып, нигә телне белергә, нигә Атаслар менән эшләнегеҙ. Былай объявление биреп кенә свободный язылышалар юҡ. Общий назур собраниялар атасылар белән үткәреп, үзеңнең телеңне саҡлап ҡалу буйынса кирәклеген аңлатҡас ҡына кешеләр язылалар, нигә балаларын язалар. Шулай да яҙлалар, киләләр, өйрәнгәндәр, шулай бит, тимәк, халыҡтың милли үҙаңы бар? Бар. Шуның өсөн без үзебезнең эшебезнең хезмәтен, нәтиҗәсен шуңардан күрәбез. Что безнең үткән ел 300-дән артык бала шул факультатив дәресләрдә занимация иттеләр. Менә бу елга калды инде Чернушкада 44 бала и Ҡуян ауылында менә 1 сентябрьдән шул неләрне яңадан дәвам итәсәктәр 70 бала. Был байтаҡ ҡына хан барыбер, шулай бит? Байтаҡ ҡына сан. Демәк, эштең һөҙөмтәһе сынлап та бар дип әйтергә мөмкин. Һәм тағы ла ғайна башҡорттары тигән махсус район газетына ҡушымта тураһында ла һүҙҙе шуға ла йүнәлткем килә. Был ҡушымтаның хәлдәрен сығамы әле ул? Бұл ҡушымта безнең үткән шул грант финансированиесы арҡаһында башланғайныҡ инде. Менә быйылға без аны үзебезнең меценаттар ярҙамында ҡушымтаны дәвам итәбез. Ҡушымта сыға, айына 3 тапҡыр сыға. Бер бит инде, все равно А4. Үзләренең туган телендә укыйлар. Үзләренең туган телендә укыйлар, үзләренең туган телендә статьяларны язалар, ғайна башҡорттары. Ғөмүмән, ғайна башҡорттарын меценаттар дип әйтһәк тә була, шулай бит Исмәғил Тәсимов тураһында гына иҫкә төшөрөү ни тора. Рәсәй кимәлендәге ҙур меценаттарҙың береһе. Һәм ошо йәһәттән киләһе һорау, билдәле ғайна башҡорттары тигән ҙур проект шулай башҡарған инегеҙ, һеҙ уның һөҙөмтәһе буйынса ҙур аллея сырға тейешнегеҙ. Бына был эштәр әлеге ваҡытта инде кимәлдә? Шул безнең әлеге республика, Башҡортостан Республикасының гранттары ярҙамында Туҡтамыш Ишбулатовҡа 5 ҡуйғайныҡ. Шул 5 янына халыҡ килеп, был кем дип сорауҙар бирә башлағас,
мен уйладым инде, значит, моның янына ниндидер информационный не куярга кирәк. Мәгълүмат стенд куярга кирәк дип. Как раз безнең Чернушка калагында нефтяникларга арналган аллея бар иде. Шул аллеяның подрядчикларын табып, улар белән сөйләшеп, яңа минем грант буенча Гайнеләр халкым, телем, тарихым, алтын китапларда дигән продолжение булды инде минем шушыныкы. Шул алтын китаплар кебек итеп, шул 4 минем грант буенча 7 китап ел. Грантның азрак хакын суммасын әзәйткәч, мин 4 китапка гына калдырдык инде. Шул 4 китапты куйдык. Китаптарның берсе шул Токтамыш Ишбулатовның турында мәгълүмат, икенчесе. Ул беләүбезсә билдәләп үтәк, тамашачыларның икне төшереп 12-нче буаттың күренекле дәүләт эшмәкәре, хәзерге әйтһәк, вакыттагы дәүләт йылышы депутаты булган шулай. Госдума. Хәзерге дәүләт думаһының нигеде башлангысында торган. Һәм тагы кайһы шәхесләргә арналган стендлар. Исмагил Тасимовка әлбәттә. Шуннан Гайнеләрдән бик күп кенә Салават Юлаевның восстаниесында катнашкан полковниклар булган. Шулар тарафында мәгълүмат. 4-нчесе Гайнеләрдән 20-й полк менә формироваться иткән битендә. Шул 20-й полк кайһы һугышка? 1812 Ватан сугышында, Наполеонга каршы сугышта шулар 13 кеше көмеш медаль белән бүләкләнгән. Ватан сугышы геройларына. Ватан сугышы геройларына куела. Менә безнең шу аллеяны ул парк, Тукай паркы дип атала иде. Ниләр җыелып сөйләшеп парк дружбы эшләп, бер ягы татарларныкы, икенче ягы ярты паркның яртысы башкортларныкы була инде. Шул башкортлар ягында Токтамыш Ишбулатовның шәҗәрәсе, үзенең бюсты, аңа каршы шушы 4 арт-объект, 4 алтын китаптар тора. Шуларны менә матур итеп минем проект буенча уртасына 2 йортта куеп, менә шушы минем проект буенча Гайна башкортларының ашлары буенча выставка куеп, матур итеп площадканы ачырга иде. Касан нияттәр? Нияттәр буенча 8 августка куйгайнык. Эпидемиологическая обстановка менә күчердек 17 сентябрьгә тоже килеп чыкмаячак. Әмма якын арала дип көтәбез. Якын арала теге кешене күп йыймай гына булса да бар матур итеп ачачакбыз бу паркты. Демәк, Гайнеләрдән шундай һөенесле хәбәр көтеп калабыз, үзләренең шәхесләрен, үзенең батырын дурлаган халык, бөек халык диләр, шулай бит. Буны һез бу китап турында бер-ике сүз белән генә әйтеп киттек, тапшыру башланыр алдыннан уны карап сыккайнык, бик үзенчәлекле һәм кызыклы китап, шулай бит. Бunda Гайнеләрдән ашаулары, рецептлар һәм үзенчәлекле тик Гайнеләргә генә хас диалект сүзләре, шулай бит. Мәсәлән, әйдәгез шуны карап үтәйек, беренче мисал әйтеп. Менә дип уйланам инде без соравна кешене двигает теге ашарга әзерләй бит инде. Ашарга әзерләгәндә менә шуны ачып, үзенең ниләрен онытмаска, үзенең туган телендә. Үзенең туган телен онытмаска шуны ачып караячак, шуның бу бит минең телдә дип язылган дип караячаклар. Менә аларның мен үзем Гайна башкорты түгел, танып башкорты. Менә аларның сүзләре буенча өмеҗе, буда малина була. Курайлага. Шартлама, клубника була, русча әйткәндә. Йөргеләге. Кешерткән, кешерткин диләр. Без төньяк башкортлар кешерткән дибез. Картук диләр, картофель, пикан, ягел дигән
була. Һәм шундай башка кызыклы үзенчәлекле һүзләр белән баетылган димәк бу китап. Баетылган китап, но бу китап тоже инде әлеге дә баягы ни дип менә иң башында язылган гасырлардан килгән җыр моңнарын, гайнәләрен саклаган дип, бер кемгә дә сатмаган дип. Шуның өчен аларны монда өндәү, үзләренең телләрен сакласыннар, телләрен, үзләренең башкорт икәнлекләрен онытмасыннар, үзләрен бер кемгә дә сатмасыннар дигән өндәү белән башлана. Әлбәттә, зур эшләр башкараһыгыз. Бу һәрбер эш ул халыктың милли үзаңын уятуга юнәлтелгән. Бuna үзләренең тарихи тамырлары менән кылыкханалармы, шәҗәрәләрен өйрәнәләрме халык? Халык шәҗәрәләрне өйрәнәләр. Без менә күп авылларның юбилейларын үткәргәндә шәҗәрә бәйрәмнәре специаль курултай призлар учреждать итеп, призлар биреп, халыкның үзләренең шәҗәрәләре белән чыгарабыз, аларны бүләкләйбез. Аларга ничектер ярдәм итәгезме? Ярдәм итәбез, шәҗәрә төзергә ярдәм итәбез. Менә әле видео неләр конференциялар үткәрәбез, алар белән хәзер менә историка культурный центр эшләй башлагач, алар да үткәрде видео конференция Дом дружбы, халыклар дуслыгы эшләр алып барды видео конференция. Димәк, шәҗәрәләрен өйрәнүчеләр һәм үзләренең тарихи тамырлары белән, нәсел тамырлары белән кызыксынучылар тагы артыр дигән ышаныста башлай бит. Расул Тимергалиевичәргә әңгәмәгез өчен зур рәхмәт. Якын арала гайнәләрдән тагы ла шундый шатлыклы, горурлык тойгыһы уятырдай яңалыклар көтеп калабыз. Рәхмәт. Конечно, менә безнең киләчәккә Исмагил Тасеевка шундай матур итеп бес куярга, Исмагил Тасеевның авылына шундай алтын китаптарны Пермь районы үзләренә дә куясылары килә. Мәктәп детсад белән мәктәп территориясенә Куян авылына шул китаптарны Тасимов турында Северная Амура дигән мин проект язып, чөнки Куян авылында 20-нче полк формироваться иткән ватан сугышында, беренче ватан сугышында. Ана шул турагында минем следующий проект булачак, Алла бирсә. Уңышлар теләйбез сезгә. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, безнең студияда Пермь башкортлары корылтайы рәисе Расил Мөхәммәтьянов булды. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Сау булыгыз.